Жерликнең 6 трак пунктыннан берсе булган Яктыкүлдән Гали абый юл урамында яшәүчеләрнең авылдан киселеп калган елларны искә ала. Бу 9 йорт һәм 23 кеше дигән сүз. Хәзер кар сулары шулай ук якында гына, әмма зур куркыныч юк ди ул. Безнең скут башланай нәрсәдән, ташудан башланай, ташудан бетәйлек. Менә скут җыян сайын. И хәзер нәрсәшеләр менә бу яңа сельсоветлар инде өйрәнделәр, кездән эшне башлыйлар. Менә монда безнең су җыела иде, без катай, туңай и яз көне күтәрелә дә, менә шул күпертеменә тулып, шунда ватып яталар, шуннан ташый, менә булар виш су астында кала. Хәзер Аллага шөкер. Халык машиналар юлы тулысынча су астында калган чырларны да хәтерли. Ул чакта ташкын вакытында 80 кешесе белән авылның бер өлеше аерылып торган. Дамбаны төзекләндергәннән соң хәле яхшырган, тик саклык бер кайчанда кымачауламаячак. Быел кар күп булмауса, авырамга алай су кермәде нәрсә. Кемнәр ятып авыручыларны туганнарына бүтән урамнарга ачып куйдык инде без. Су басмас өчен эшләр уздырдык инде без, трубалар чистарттырдык. Авылның исеме табигый күренешкә тәңгәл килеп тора. Күлләр кезгесе берничә йөз метрга җәелгән. Йортлар янында хәтта шәхси күлләрне очратырга мөмкин. Елга урамында яшәүче Ралия апа өчен язгы су басу табигатьнең матурлыгын күрү вакыты. Без юл аша каршы гына торабыз. Бездә алай куркынышы юк. Алла теләсә, элекке бар инде куркынычлы су бу жакка да чыккан җыллар бар. Но хәзер югалай. Бу күлләргә аккышлар утыргалы, көрүрдәкләре, кырказлары бик матур вакыт инде хәзер менә. Контроль зонасында Яктыкүл һәм Яңа Йылай авылларын тоташтыручы төп күпер. Аның буенча Кындырча елгасындагы су күләмен үлчиләр. Зур су килгәнче биредә кел сибеп карны каралтканнар. Бүген иртә белән 2,5 узган иде. Хәзер инде 2дә 40ларны күрсәтә. Булай критический вакыты безнең урамнарга су керә башлый 3 метрда инде. Яңа Йылай авылында яшәүче Йосыф ага да үз кыймасы аша борчылып карый. 1979 елдагы су басуны вакытлыча күчәргә һәм малларын үз хуҗалыгыннан Кындырча ярларыннан югарырак урынга күчерергә мәҗбүр итә. Быел куркыныч шитләтеп үтәр дип өметләнә. 1-2 ел бапшы әз булды инде үзе ташулар. Куркыныч сакланып тора менә бүген дигәндәй балалар белән инде тоже күршеләр белән ярдәмләшәбез. Булышалар, каулашырга, чыгарышырга ул вакытта сыерлар да асырый идек. Менә хәзер инде сарыклар да, шул тавыклар да инде шулай гына үзе дә, бар. Хәстәрдә торабыз, җыелып торабыз менә шулай. Халык сүзләренә караганда төнге туңдырулар, язгы ташулар кешен киметә. Табигать үз-үзен көйли сыман. Әмма язның һәр көне сайын кояш яктырак, һава температурасы югарырак. Шуңа күрә биредә елга һәм кар суларының күпмәгә артуын тәүлегенә 2 тапкыр күзәтәләр.